Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, Татарстан мөселманнарының диния нәзарәте «Вагаз» телевизион ачу конкурсын игълан итә. Гаризалар 2023 елның 1 октябренә кадәр видео язма рәвешендә кабул ителә. Тулырак мәгълүмат TRT-TV.ru сайтында. Әссәламу алейкум вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Вәгазь телевизион ачык конкурсын дәвам иттерәбез. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи сәлам намаздан соң Дәҗҗал фитнәсеннән саклану дугасын укый торган булган. Кем ул Дәҗҗал? Һәм ни өчен пәйгамбәрләр үз халкын аның фитнәсеннән кисәткән? Вәгазь аша бу сорауларга Менделеевск районының Абалач авылында яшәүче Айнур Шәйехов җавап бирер. Газиз дин кардәшләрем, Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллах субханаху ва тааля Кур'ан-ы Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Ахасибан насу ай йутраку ай якулу аманна ва хум ла юфтанун." Аллах Тааля әйтә: "Әллә кешеләр без иман китереп инандык дип әйткәч, әллә алар калдырылар һәм саналмаслармы дип уйлыйлармы? Без инде аларга кадәр булганнарны сынадык, һәм Аллах субханаху ва тааля кемнең дөрес сөйләвен һәм кемнең ялганлавын белә бит. Җир йөзе булганнан алып бу кавымга иң зур фитнә Дәҗҗал фитнәсе булачак. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хадистә әйтә: "Дәҗҗал фитнәсеннән дә зур фитнә булмас" диде. Кыямәт көне алдыннан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның уммәте төрле фиркаларга, төрле мәзһәбләргә бүлгәләнеп беткәннән соң Аллаһ субханаху ва тааля җир йөзенә имтихан итеп Дәҗҗалны җибәрәчәк. Һәм бу өммәткә иң зур сынау булачак. Шушындый адәм баласы киләчәк дип Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям дистергән хадистә әйтеп китте. Мәсих ад-Даҗҗал килер алдыннан халыкка бик зур авырлыклар күрергә туры килер. Һәм дәген бер сахаба шушы хадисне ишеткәч: "Я Расулуллаһ, без нәрсә ашарбыз?" дип сорый. Пәйгамбәрбез хадистә әйтә: "Кем дөньяга бирелмәсә, һәм кем ихластан әлхәмдүлиллаһ, Аллаһу акбар, ла илаһа иллаллаһ дип әйтсә, аның карыны буш булмас" диде. Пәйгамбәрбез хадис шәрифтә аңлата: Кыямәт көненең галәмәте килеп җитеп, кеше иманга килмәгән булса, аңа аның иманы ярдәм итә алмас ди. Беренчесе ул Дәҗҗалның чыгуы, икенчесе ул Даббатул ард исемле хайванның чыгуы, һәм өченчесе кояш мәгъриптән, ягъни байган җирдән чыгу. Дәҗҗал җир йөзендә 40 көн яшәячәк. Беренче көне 1 ел, икенче көне 1 ай һәм өченче көне 1 атна кебек булыр диелгән. Калган 37 көне гади көннәр кебек узачак. Дәҗҗал тур җиргә генә керә алмас. Беренчесе ул Мәккәгә, икенчесе ул Мәдинәгә, өченчесе Әл-Аксага һәм 4нчесе Мисырда Дур тауына менә алмас. Һәм бездә, мөхтәрәм җәмәгать, сорау туачак: безгә Дәҗҗалдан ничек сакланырга соң? Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям 1400 ел элек өйрәтеп калдырган. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хадистә әйтә: "Кем дә кем җума көнендә Кахф сүрәсенең башын яки ахырын камил рәвештә укып чыкса, Аллаһ субханаху ва тааля аны Дәҗҗал фитнәсеннән саклар" ди. Икенче бер хадис шәрифтә әйтелә: салаваттан соң соңгы тәшәһүдтә дуа кылырга. "Аллаһумма инни аъузу бика мин гадабил кабр ва мин гадаби җаһаннама фитнати махья вал мамати ва мин шарри фитнати масихи Дәҗҗал." Дәҗҗалның 2 елгасы булыр. Салкын су һәм утлы су. Һәм ул шушы елгаларны җәннәт ва җаһаннам итеп күрсәтер. Һәм Аллаһ субханаху ва тааля безне Дәҗҗал фитнәсеннән сакласа иде. Ва кабр һәм җаһаннам утыннан безне сакласын. Һәм яшәеш ва үлем фитнәсеннән без Аллаһ субханаху ва тааляга сыгынабыз. Һәм Аллаһ субханаху ва тааля кешеләрне тырышлык, тугрылык, ышанычлылык һәм сүзеңдә тору мөселман сыйфатларына ия булырга насип итсә иде. Шушы вагазым белән беренчедән үземә вагазланырга, соңнан сезгә дәгән вагазланырга насип кылсын. Күбрәк хәерле гыйлемнәр алыйк, күбрәк хәерле гамәлләр кылыйк. Һәм киләчәктә дәгән Аллаһ субханаху ва тааля кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәребезне насип кылса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух.
Дәҗҗал сүзе гарәпчәдән ялганчы дип тәрҗемә ителә. Раббыбыз Дәҗҗал белән безне сыный. Кемнең иманы зәгыйф, ул аңа иярәчәк. Исегезгә төшереп үтәбез. Вәгазь телевизион ачык конкурсында 15 яшы тулган һәркем катнаша ала. Вәгазьләрне видеоязма рәвешендә tvvagaz@yandex.ru электрон адресына җибәрегез. Ә бүгенгә ялганны дөрестән аера белик, иманыбыз нык булсын дигән теләктә саубуллашам. Әссәламу алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү.